Суд приставларының күн қодағындағы мәшәқәтләрінің бірсе алиментчыларны аулау. Кеше яңалыклар чыгарылышында бу һәм башка тема сорауларына актуаль әңгәмә сәхифәсендә Россия Федерациясы суд приставлары хезмәтенең Татарстан буенча башкарма эшләрне оештыру бүлеге башлыгы урынбасары Илзия Исламова җавап биргән иде. Бүген дә белгеч әлеге мәсьәлә буенча калган сорауларга ачыклык кертә, әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Илсия, исәнмесез? Исәнмесез. 2 елга якын алимент түләттерү буенча онлайн рәвештә дә эшлисез, кабул ителәр. Менә бу юнәлештә дә сөйләп киттегез әле. Моның актуальлыгы үстеме? Актуальлыгы үсте. Хәзерге вакытта кабул ителәр бик популяр санала. Кабул итү һәр айның беренче җомгасыннан алып барыла. Онлайн кабул итүгә бер кабул итүгә якынча 30 кеше языла. Ул 30 кеше мөрәҗәгатен без алдан инде алабыз һәм алдан суд приставлары аның буенча эшли башлый. Иң якын бүлекчәгә килеп, видеоконференция элемтә аша безнең баш идарәгә без кушабыз һәм ул вакытта инде сорауларны биреп, яки җитәкче, яки инде аның урынбасары билгеле сорауларга җавап алдан әзерләп, без инде тырышабыз алдан бөтенесенә җавап кайтарырга әзерләнеп торабыз. Республикада яшәүче кеше идарә җитәкчелегенә эләгергә телиди, ләкин ул аның менә Казанга килергә мөмкинлеге юк. Бу очракта нишләргә? Мондый очракта без официаль сайтта алдан билгеле бер график буенча безнең җитәкче яки инде аның урынбасарлары төрле районнарда да алып бара, кабул ителүләренә андый вакытта алдан сайтта билгеләнгән вакыт инде була һәм шул вакытта гражданнар яңалыклар, ал хәбәрләрдән белеп, алдан шулай ук язылырга мөмкиннәр. Барлык структур бүлекчәләрнең дә кабул итү графигы бер төрлеме? Күбесенчә бер төрле. Ул сишәмбе көнне иртәнге 9-дан сәгать 1-гә хәтлек кабул ителәләр һәм пәнҗешәмбе көнне ул сәгать 1-дән кичке 6-га хәтлек кабул итәбез. Ләкин кайбер бүлекчәләр безнең бер бинада урнашкан. Андый вакытта гражданнарга кулай булсын өчен без бер көнне, мәсәлән, бер кабул итү көннәре була, икенче бүлекчәнеке икенче көнне. Гражданнарга бүрек уңайлы булсын өчен алдан язылырга мөмкиннәр, яки инде тере чират белән. Бу инде һаманда халыкка уңайлык тудырырга. Тамашачыларга сезнең киңәшләрегез нинди? Иң беренче чиратта минем әйтәсем килә, вакытны бушка сарыф итмичә баш идарә сайтында алдан язылу сервисыннан файдаланырга киңәш итер идем, чөнки тере чират белән суд приставлары кабул итә инде, ләкин бик уңайлы шулай алдан язылып, барыбер кешенең аерым бер вакыт сәгатькә килеп, үзенең вакытын күп вакытын сарыф итмәс өчен инде шулай алдан язылырга киңәш итер идем. Шулай ук аерым игътибар итәсем килә уяу булырга гражданнарга, чөнки хәзерге вакытта алдакчы сайтларда бик күп. Андый вакытта без инде киңәш итәбез безнең официаль сайтлар белән генә язылырга, яки киңәш сорап, яки инде шулай мөрәҗәгать итәргә. Моннан тыш без социаль челтәрләрдә дә гражданнар өчен ачык. Безнең Telegram, ВКонтакте, Одноклассники челтәрләрендә суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе дигән бердәм исемдәге рәсми аккаунтларыбыз бар. Гражданнар шул сайтлар аша да язылырга мөмкин. Шулай ук Казанда һәм башка районнарда да республикада яшәүчеләргә дә без шулай ук юридик түләүсез консультациялар да үткәрәбез. Моның белән дә файдаланырга мөмкин. Гражданнарны шулай ук искәртеп үтәсем килә, әгәр дә инде ял итү алдыннан, берәр нинди чит илләргә чыгу алдыннан мин киңәш итәр идем, алдан безнең сайтлардан һәрбер кешегә үзенең бурычларын тикшереп алырга һәм инде уңайсыз очракларга эләкмәс өчен алдан үзенең бурычларын кайгыртырга киңәш итәр идем. Шундый файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә.